Соғыш, bu söz күп кенә кешеләрнең күңелендә сагыш һәм аяныч уята. Бөек Ватан сугышында күпме кеше һәлак булган, күпме кеше туган якларына гарипләнеп кайткан. Минем әбием Гараева Рауза Мөбәрәкшә кызы 1932 елның 3 июньдә туа һәм 7 сыйныфлы Шапшан мәктәбен бетерә. Ул сугыш елларында бик күп авырлыклар күрә. Аның әтисен Казанга хәрби заводка озаталар. Олы абыйсын сугышка озаталар. Икенче абыйсын Фузуга. Аны апайсы урман кисәргә йөрий. Минем әбием бик кичкенә булса да, аны вагон тияргә дә, урман кисәргә дә йөртәләр. Алар кар эрей башлагач, шәрәт бәрәңге җыеп, шәшәк баллары җыеп тукланалар. Хәзер инде минем әбием без күргәннәрне сезгә күрсәтмәсен дип теләп утыра. Мин мәктәптән кайтуга әбием янына керәм. Ул минем яхшы укыганга бик кырлана. Без әбием белән бер өйдә яшибез. Тагын шулай әйбәт иттереп озын гомер яшәргә язсын. Мин әбиемне бик яратам.